Арулармысыз барыгызга да кимдер нешлей карантинда. Мен инде бик яратам шундай кол эшләрен эшләргә. Бүген инде мен булган әйберләрдән мин әниләрдә карантинны уздырам. Монда калган шушы бизәнгечләрдә хәзер тамак ясыйм. Менә шундый тукыма кисәге. Мен инде монда бераз ясап куйдым формаларын. Ничегрәк ясыйсы килә икән һәм хәзер башта моны ясаганчы, теккәнче куеп карыйм, ничегрәк булыр микән бу? Әйдәгез бергәләп карап карыйк. Сез нәрсәләр эшләргә яратасыз? Сез дә кул эшләре белән шөгыльләнәсезме? Менә шундый матур әйберләр белән бизибез. Бу бит инде төрлечә булырга мөмкин. Кемнең ничек фантазиясе? Менә мин инде шулай бераз үзләштерергә, бераз бүтәнчәрәк итеп ясарга уйладым бу юлы. Менә шундый фантазияга нәрсә килде башыма. Шуны эшләп карыйм менә шулай итеп. Бу инде теге бу мулина түгел. Элек безнең авылда әбинең шәрләре бар иде, менә шундый ал төстә, яшел төстә, менә алар. Мин аларны бераз шиштем дә, менә шундый матур мулина кебек җипләр. Аларның төсләре шундый матур, шундый әйбәт итеп яталар. Менә шундый шакмакларга бүлеп ясыйм тукыманы. Карагыз, ничек матур итеп үзенчәлекле булып чыга. Сез дә ясап барагыз. Үзегезгә нинди уегызга килә, шундый формада ясый аласыз. Мин менә шулайрак итермен дип торам. Бераз менә шундый чын тәңкәләрем дә бар тишкәм, ләкин алар өемдә калды, әниләрдә юк. Монда инде минем теге кибетләрдә сатыла итәләр, шундый фальшивый дип әйтәмсең инде. Но алар ярактан барыбер тәңкә булып күренә, шуңа күрә шуларны кулланам. Нәрсә бар? Әйтәм бит, из подручных средств диләрме әле? Барсында нәрсә кулланып карыйм. Мин инде бүген менә шундый бераз нәрсә теге ромб төсендә дип әйтәмсең инде, очлырак иттереп ясыйм табаксаны. Бу инде разнообразие өчен, чөнки түгәрәкләрне ясаганым бар. Менә шулай итеп төзеп чыгам. Һәм тагын инде менә шундый матур бисер дисәң, ну бу бисер түгел, бу теге ташлар, шестигранниклар, һәм алар шундый матур итеп ялтырый. Менә монда да күренәдер әле. Менә кызыл төстәгесе бар, яшел төстәгесе бар. Аларны куллансаң, алар шундый матур ялтырый кояшта. Менә шуларны хәзер менә шулай тәңкәләрне төзеп чыгабыз. Аннан соң инде төзеп чыккач булган рәсемне мин фотога төшерәм. Һәм яңадан бөтенсен шишеп, башта тегеп тукыманы, бүтән бизәнгечләрне шу формага җайлаштырып, тегеп ясап, матур итеп тамакса ясап куябыз. Һәм результатын инде сез минем Instagram битемдә карый аласыз. Әйдәгез бергәләп матурлыкны ясап торыйк. Сау сәламәт булыйк, бердәм булыйк.